Alemlerini yoktan бар kılıp, bizlerini halıq itken, terbiyelegen, Allah Rabbi bizga barşa hamid seneleri biz, uluğla u maqtauları biz bulsun. Şahadet kitiremin, Allah'tan başka, gıybedet kılarga layık lızat yok. Allah bar, Allah bir, hem şahadet kitiremin, Muhammed ibn Abdullah, Allah'ın hak ilçesi. Tuğrı peygamberi, hem Allah Аның гаиләсенә, һәм аның сахабаларына салават шарифларын насип әйләсә иде. Аллаһ Рәббибез Изге китабында әйтә: "Ий иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыикый тәквалык белән قуркыгыз һәм бар тик му슬ман булып кына өлегез" диде. Әмма баъд мухтерәм җемагат, Аллаһи тегалә барша безне дә күбрәк изгелекләр эшләргә, изгелекләрне арттырырга һәм әҗер савапларыбызны күбәйтү өстендә эшләргә чакыра. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә баршабызны да гунаһлардан сакланырга, Аллаһның ашуына, Аллаһның газабына китерә торган эшләрдән йырак булуга чакыра. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Уяума изи йасдуру ан-насу аштатан ли йурау Ул көнне Kıyamet günü kişiler türküm türküm özlerinin gamellerin körür için çıkarılırlar diye. Hem aralarında koysısı tuzan bir tüyü kadar gına bulsa da izgilik kılgan bulsa. Ol şu izgiliği için əcir soğabın körür diye beyti. Hem koysısı eğer de şuşu tuzan bir tüyü kadar gına bulsa da günah işlegen bulsa. Ol şu нәтиҗәсен күрер дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгат, Аллаһ Тәгалә барыбызны да изгелек эшләргә ашыктырды, чакырды һәм барыбызны да гынахлардан сакланырга әмір итте. Ләкин шуның белән берлектән, бір рәттән мөхтәрәм җәмәгат, мؤмин кешесе билеп торырга тиеш. Бүтән булган изгелекне җыеп битерә бүтөн булган гунахлардан соқланып қала алмай. Һәм бу дөньяда бер генә кеше дә пәйгамбәрбезнең тәкъвалыгы дәрәҗәсенә иреше алмый. Чөнки пәйгамбәрбез Мөхәммәд сәллаллаһу алейһи сәлләм безнең өчен иң үрнәк, иң камил шәхес булды. Пәйгамбәрбез илшибез булды, аңа умтылырга тиешбез, ләкин аның дәрәҗәсенә, аның изгелегенә, аның тәкъвалыгына ирешу мөмкин түгел. Ул пайгамбары безгә хос булган әйбер, һәм шулай ук бу дөньяга килгәндә кеше, адам баласы килгәндә бер гына хасыз, бала кебек булып кала алмый. Қайшанда булса, абына, қайшанда булса, ялгыша, қайшанда булса, хаталанарга мөмкин. Һәм шуңа мөхтәрәм җемагат, тормышның хекмәте менә шул искәлекләрне арттыру үстендә эшләргә. Һәм тормышның хекмәте үзеңдәге булған хаталарын гынақларың, гынақларыңны бөтеру үстіндә үшләргә. Яғни, изгіліклеріні арттырырға, гынақларыны кемітіргә. Мінашул мұхтарам жамағат тұрмышы бұзның хикмәті. Хәм әгәр дә, хәтті, қиямет күнінде болашақ мизан турында ойласақ, Аллахы тәғалә ғамәлләрі шул мизанға, үлшәуге, весы дип әйтелә Шуңа салынып, кешенең изгелеге үлчәнер. Һәм шулай ук кешенең гынахлары үлчәнелер. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгат изгелекләрне арттыру үстендә эшләргә тиеш без һәм гынахларыбызны кимиту, битеру, юкка чыгару үстендә эшләргә тиеш Һәм кемнең әгәр дә киямат көнендә изгелеге күп булса, Ул Аллаһы тәгъаләнең вакытта иткән дәннәтенә җибәрләр һәм анда мәңгелеккә лаззәтләнәр. Валәкин кемнең әгәрдә гунахосы күбрәк булса, һәм авырлыклары, хаталары, изгилекләреннән артса, ул кешеннән дҗаханнам гъозабына китуы бик тә ихтимал. Хәм шулай итеп мухтарэм җемага тагын бер нәрсә әйтергә кирәк. Дине бездә Куранда Аллах тағала бізге айта, изгіліклер дей, гүнахларыны бітірірлер дей. Иннал хасанати, юзхибіна izgi Дүріслікті изгі ғамәлләр, гүнахларыны бітірілер дей. Пайғамбарымыз Мухаммадті, саллаллаху алейхи ва салам айтты, «Ва адби ал хасайиат ал хасаната, тәмхуха, гүнах үшлегеннен сон шундуқ, изгілік үшлерге тұрыш, ол аны Hem <hâme> galimleri biz muhterem cemaat, alar ettiler, bu qağide de izgiliknin günahını sürtüğü, o kiriye qada işlerge mümkün. Yani kişi izgilik işli, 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 annan sen günah işlep, şu izgiliklerin sürtürge yukka şağırırga mümkün de. Allah-u Teala Muhammed Suresinin 33. ayetinde eyti, Ya eyyuhallezine amenu, atiyu Allah'a Вәлә тубы тлу Әмәлә күм, И иман китергән бәндәләр алллаһқа буйсынығыз һәм иіге буйсынығыз һәм ғәмәлләрегізні юұққа шығармаыз, деп әйтте. Ғәмәлләрегізне ббітермәгіз-дей, Ғәмәлләрегіз заяға зрәгә узмасын үтмәsin — деп әйтә Алһытәғаәлә. Һәм Катада исемле бер галим Аллаһ Тагала аңа рәхмәтле булсын, ул әйтте, шушы аятка нигезләнеп әйтте, әгәр дә берәр мусламан кеше ди, шушы изге гамәлен юкка чыгармаска, умтулса, тырышса ди, ул аны эшләсен ди, гунаһларга якынаймасын ди. Чөнки гунаһлар кылып, шул изгилеген битерүе ихтимал ди. Һәм барлык күч-куәт бары тик Аллаһ Тагаладагына дип әйтә. Чөнки изгелек ул гынахны сүртә. Каплый һәм шулай ук гынах та, бузыклык та изгелекне капларга сүртергә мөмкин ди. Һәм гамәлләренең иң мөһиме, гамәлләренең иң әһәмиятлесе ул гамәлнең ничек тәмамлануы дип әйтә. Ва инна милакал аъмали хаватимуха Ягъни бу гамалыңны ничек битердин, ничек тәмамладың? Менә шул иң мөһиме. Баштан тормышың да шулай. Изгилекләр кылып, изге юлда булып, тәквалы булып, ләкин тормыш ахырың нашар булса, Алла сакласын, шул ахыры белән кешенең китүе мөмкин. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгат, шул гынахлар турында әгәр дә сөйләшсәк, галимнәрбез ул гынахларны ике төргә бүләләр. Беренчесе, әгәр дә гынахты Алла хакын булса, һәм берәр кешенең хакына ренҗишенә керсә дип әйтә. Ягъни берәр кеше нинди дә булса гынахасын эшли, ул Аллаһ каршында да гынахлы була һәм ул башка кешенең хакына да, да кирергә мөмкин. Аның малына, аның мөлкәтенә, аның қанын түгергә, аның шиста исемен пишратырга, вижданына, намусына тап төшерергә мөмкин дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә Кеше менә шушы гынахлардан сакланырга тиешле дип әйтә. Һәм шул гынахларны юкка чыгарырга, гынахларга китерә юллардан сакланырга тиешле. Менә бу өнгесе көндә халыкта бик еш кына Instagramнар булсын монда, башка блоклар булсын монда, бизнес тренерлар дип сөйлиләр. Ишин барсын дисәң, сиңа моны эшләргә ярамый моннан сакланырга тиеш, моны тишле, моны тигелей булай, агар да акчаң битмәсен дисәң, банкротлыкка чыкма дип әйтсәң, син шушы адамларны үтәргә тиеш дип әйтәләр. Кассовый разрыв, аннан саклан, ул сине нәрсәгә китерәчәк? Банкротлыкка китерәчәк. Контрагентларыңны тикшер, чөнки агар да тикшермәсәң, алар сине алдаларга мөмкиннәр. Маркетингка, рекламага акча куй, Куймасаң, синең турында бер ким белмәешәк, товарыңны алмыйшак дип сөйлейләр мхтерәм җамаға. Хам безнең дә нәкъ шулай. Төрмышебез дә, гадәти бытавой төрмышебез дә берәр кеше белән әрлешкәндә, аңа аң белән согышма. Ни өчен? Аңа соксаң, ул барып заявление яза хам сиңа киләчәкләр. Чөнки син соктың. кишен хакына тиме Әгерді урамда ятса да, алсан урлашу болырға мүмкін, статига тартырға мүмкіннер дейб, бізге тұрмыш қағидаларын көрсетайлар муқтарам жамаға. Ләкин негадыр біз бизнеста ол хота, ол ауырлыг ікен сақланарға керек дейб, біз алардан сақланабыз, ғадәти тұрмыш, күн күреш тұрмышы бізда ол ішләрні ішлями біз, шынки мина ол Кімнің статья астында юрисы келі, бір кімнің да юрисы келмей. Уәләкін изгілік ғамәлләріне келгенде. Ахирет ғамәлләріне келгенде, Аллах қаршында қиеметті жазасын көрешек сіз деген ғамәлләрге келгенде, бейік женіл қарай. Хәм шуғыл банкротлық тұрында ұныталар. Пайғамбарымыз Мухаммад салаллаху алейхи өсәлем, өзінің бір хадисінде, донлықлы Анда без ешта минбердән дә сөйлибез, үзегез дә еш оқыйсыз ул банкрот хадисе. Пайгамбарыбыз сахабаләрдән сорый, кем ул банкрот ди? Сахабалар әйтәләр, бер акчасы булмаган кеше ди. Динары да юк, дирхамы да юк, бер нәрсәсе дә юк. Нольга төшкән кеше ди. Һәм пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва әйтә, ул түгел банкрот Банкрот шул булыр минем өмметемнән булган кеше қиямат көнендә Аллаһ каршысына намазы белән уразалары белән, зәкәтләре белән килер ди. Валакин моны суккан. Моның хакына кергән, ношар сөйләгән моның турында, моның малын ашаган, моның қанын төккән, моңа суккан, моны кыйнаган ди. Һәм шуннан соң моның изгелекләрен алырлар дип әйтә. Һәм алырлар, алырлар хәтта бер изгелеге калмасты. Шуннан соң моның үстенә үзләренең гынохларын иерләр ди. Чөнки үзләренең хакларын төшерер өчен, үтәлер өчен Аллаһ Тагала бит гадил. Хәм киямәттә гадиллек урыны булачак. Хәм кешеләр, чтобы свести счёты с этим человеком, с обидчиком, аның үстенә үзләренең гынахларын үячәкләр. Хәм шул хатлы үйелер ки, ул хәтта җаһаннамгә төшүп китер диелә. Хәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу төр гынахлардан без сак булырга тиешбез. Ягъни кеше Аллаһ хакына һәм кеше хакына кергән гынахлар. Ни өчен галимнарыбыз әйтә, чөнки бу дөньяда дип әйтә, ул проблемаларны хәл итмәсәң, ахиретдә хәл итә алмаячаксың. Бу дөньяда кеше сине гафу итәргә мөмкин. Бу дөньяда ул кеше белән аңлашырга мөмкин, алынган әйберсен кире кайтарырга мөмкин. Валакин қияматтә бер кемдә риза булмый. Бер кемдә моңа ризалашып, гафу итәрмен инде сине кардәшем дип әйтмәячәк мохтарам җәмәгать. Нәрсә изгелегенә монда гынахларымны ал дип кенә сөйләшәчәкләр мөхтәрәм җәмәгать шулай итеп ул кеше бик зур куркыныч астында калачак икенче төр гынахлар ул да булса бары тик алла хакына кергән гынахлар ди һәм ул гынахлар төрле булырга мөмкин араларында бар зурлары һәм араларында бар кешеләре һәм менә шул гынахлар җәмәгать безгә зурысы да Кешесе дә безнең өчен куркыныч гынахлар кебек буларга тиешле. Һәм күп вакытта кешеләр зур гынахтан сакланырга кирәк. Зур гынахлар алар кешене һәлакәткә китерә, алар җаһаннамга төшерә дип әйтәләр. Валакин кичкенә гынахлар дигәндә бик тә җиңел карыйлар мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә шушы зур гынахлардан сакланып, валакин кичкенә гынахларны шүпкә Женгілге санауы олда болса кишіни зор куыркыныш астында калдырға мимкін. Нен үшін? Шын ки алар жила барған сайын кишінин турмышын ауырлаштыралар, хам ахыр шикта ол кишіни халяк итіргі мимкіннер. Байгамбарибіз Мухаммад саляллау алейу салям айтты, кишкіна гынахлардан, уа гынахлардан сақланығыз дейбейті. Шын ки бу уа гынахлар нерсеге ашағанды Әгәрдә бірәр жирдә, бірәр өзэндә кишіләр туқталып, ял итіргә, ашарға туқтасалар, хэм хәр кеше киші кишкінәгнә бір аяқшықны, ветачкыны кишкінәгнә алып келіп, ушаққа ташласады, Һәм шул ветачкылар зур итіріп, куб итіріп, жиылып, зур ушақ яғылып, бу кишіләр ашарға пішарсалар дейбайта, ул не була, зур кастер була, зур ушақ бола. Һәм хәтта ашарга пишерлек итеп җыелырга мөмкин ди. Һәм менә шулай итеп вак гынахлар да, әгәр дә алар җыелсалар, алар шушы гынахларны эшләүчене һәлакәткә китерергә мөмкиннәр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать тормыш тәҗрибәсе күрсәтә. Кеше зур гынахларга ул бер адым белән генә килми. Ул әкрен-әкрен, сантиметр за метр за метром әкренләп зур гынахларга таба бара. Хәм гадәттә куфрлыкка, одашуга, зур гынахларга килгән кешеләрнең беренче адымнары кичкене гынахлар иде. Малый грехи. Ярар инде булыр инде, чөти. Нәрсә син миңа аптыратасың мине? Чөти миңа напрягаешь алар шулай җиңел карап мактарам җәмәгат, бер кичкене гынах, ике кичкене гынах, 3, 4, 100, 2000, миллион шулай итеп җыелып мактарам җәмәгат, аны зур гынахларга китергәләр. Ә зур гынахлар кайчан да булса, кешене Аллаһның газабына чыгарырга бик зур ихтимал. Һәм шулай итеп Аллаһ Тәгалә бу гынахлар эшләү турында һәм гынахларның кешене һәлакәткә китерүе турында бик хикмәтле бер мисал китерә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Бакара сурасының 266 аятында Allah Teala ayta Ay yuddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab tajri min tahtiha al-anhar Agarda birarigizning di qortuk kunina dip qaldirgan ham aliga balalari yash ham zaqif bulganliqtan alarga kelashakta balalarima qalir ali balalarima boyliq bulir ali dip tilagan feynik palmalari vinograd uskan baqshasi bolsa Хәм шул бакчасы яныннан астында матур елгалар акса, шул бакчада матур тәмле җимешләр үссә, менә шул бакча ут давылы чыгып, аның белән ут белән янып битүен, әгәр дә берәрегез тиләр идеме дип әйтә Аллаһ Тәгала, шулай итеп Аллаһ үзенең аятларын, хикмәтләрен сезгә аңлатадыр, бәлки әзрәк уйланырсыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Димәк, Аллаһ Тәгалә бик тә хикмәтле булган мисал китерә. Хәм Умар ибн аль-Хаттаб бу аят турында булай ди. Аллаһ Тәгалә бу мисалны дип әйтә, бай кеше турында китерде ди. Ул бай кеше, хәлле кеше, байлыгы бөтенә берсе бар. Изгилик кыла дип әйтә, валакин аның янына шайтан килеп, аны адаштырып, гынахлар эшли дә, һәм менә шушы гамәлләрен юкка чыгарыр ди. Ягъни,

бизнес булсынмы, гадәти эш булсынмы, башкасы булсынмы, эшләгәндә үзе өчен һәм киләчәк буыннары өчен эшли. Балаларыма калыр, хәл итерләр, яшәрләр, булыр, нитер дип тырыша мохтарам җәмәгат. Шаба бүтән тырышлыгын куя. Хәтта бер вакыт бер мәҗлистә булганда сөйләшеп киттек тә бер әби, карт әби, уже яш түгел, пенсиядан узган инде. Менә ди, балаларыма, кызыма дип әйтә. Кызы, кызы 40 яшендә премьерна, кызыма би булсын өчен яшәргә урын болсын өчен ипотека алып квартир алдым бит әле ди. Бiläсеңме ди хаҗрат. Мәйтем әби, беренчедән әйтем, ипотека, әйтем, рибалы айбер бит инде, субханалла. Аллаһ тагала тигән бит. Икенчедән әйтем. Менә siz үзигез яшәү вакытта чыкканда, sizгә әйтем, әти әниләрегез квартира булсын дип тырыштылар, әйтем. Юк, инде әҗәлең якындашкан, инде күндәрң узган. Ә хаман ба дип шабасын. Хаман балама булсын, балам яшәсен, оныкларым һәм башкасы һәм башкасы дип тырышасын дип әби белән сөйләштем. Мәйтәм үз көннәрен үзләре күрсеннәр мәйтәм. Сезгә хәзер инде яшәргә әс калган, барашак урыныгызны карарга кирәк. Барашак хәлегезнең тикшерергә кирәк. Аллаһ каршында нинди хәл белән басырмын икән? Нинди кайф белән гамәлләрем нинди булырмы икән? Менә шул хакта уйланырга кирәк. Һәм

ут чыгып юкка чыкса, нәрсә булыр бу кеше белән? Ул нинди хәсрәттә калыр? Үзенә дә булмый бирә бердә, балаларына да булмый. Битте моның тормышы тәмам. Алла сакласын. Һәм шулай итеп кешенең изгилек эшләп тә, гынахлары сәбәпле шул изгилек әкренләп, әкренләп, бирәм-бирәм, бирәм-бирәм янып битергә, юкка чыгарга мөмкин дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә Умар ибн хаттаб изгелекке бай булган кеше ди. Шайтан вәсвәсәсенә иярып, одашып, ул ди гынахлар кыла башлады да дип әйтә, һәм бүтән гамәлләре харап булды дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгат барасы урыныбызны карарга кирәк, тикшерергә кирәк. Нинди шимадан белән без анда барабыз? Нинди багаж без алып барабыз? Ничек без Аллаһ Тәгалә каршында басып торырбыз? Һәм хаталарыбыз өчен җавап Һәм менә бу җәмәгать галимнәре без мондый әйтәләр. Кеше дип әйтә, гунаһлардан сакланырга тиеш. Гунаһларның авырлыгын белергә тиеш. Шуның белән бер рәттән гунаһларның авыр булганлыгын ул куркып торга тиеш дип әйтә. Җиңелгә сакланырга тиеш түгел ди. Һәм менә дип әйтә, гунаһларны җиңелгә карауы, шул җиңел итеп күреүе ди, гунаһ эшләүдән дә авыррак булырга мөмкин Чын бу кеше ул бит гынахның шубка санасы. Уланы нинди белми, авырлыгын белми, куркынышын туймый. Агар дә нинди дә булса кеше берәр халакатның баҗар булса монда берәр ни булсынмы әйме, агар дә аның нәрсә икәнлеген белсә, уланан белми, уланан куркыпмый. Кичкенә бала да йөргәндә үйде йорганда әйме, бер тапкыр бармагын пишیرмәсә, газның плитаның шу урыны булганлыгын ул аңламый. Бер пешереп қарайды, аха, всё, монда уже яқын килергә ярамай. Бу потому что пешергә мөмкин, авырттырырга мөмкин. Һәм менә шулай итеп галимнарыбыз әйтә, менә кешенең дә дип әйтә, шушылай итеп гунохлардан саклануы анты тагым да әһәмиятләре. Һәм гунохларның зур куркыныч икәнлеген туюы тагын да әһәмиятләре. Һәм шулай галимнарыбыз әйтә, кеше ди, гунох кылганда ул ди Аллаһ Тәгалә турында Гунахның зорлығы турында уныта, наданлықта була, жахилликтә була ди. Һәм шуңа күрә кеше гынах эшләгәндә жахиллардан булып эшлый ул аны дип әйтә. Аллаһи тәгалә турында унытып, Аллаһ тәгалә турында белмише эшләүи ди, ул аның наданлыгы сәбәпле дип әйтә. Һәм шуңа мөхтарам җемагат, шул Һәм тагын бер сүзне дә шуның белән тәмамлармын, ул да булса кеше яшәү дәврендә ул менә шушы гөнаһлардан саклануы тиешле чөнки гөнаһлар жәһәннәм утына китерергә мөмкиннәр ә жәһәннәм уты бу дөнья утыннан 70 тапкыр көчлерәк хәдисләрдә әйтелә ул ди бу Дөньядагы булган ут нишек авыр ди? 70кә артыграк шулай авыррак булачак диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, сүземне юмгаклап әйтәсем килә сезгә мөхтәрәм җәмәгать. Без яшәү дәврендә шушы авырлыкларга, гынахларга каршы торып, аларны битерүдә, алардан чистарынып яшәргә тиешбез. Ә изгилекләребезне арттырырга тиешбез. Менә әгәр дә изгилекне акча белән сутласаң, Әйме, hey изгелек – это твой доход. Синең кирген киремен. Ә гынахларын – ул синең расход. Шығып киткен ақшан. Әгер де бірер кеше, бұлай деп етсе, бүгін минус 5 мін, ярар енді бұлай, с кем не бывает, мұнда кетті, шылай болды. Иртеге минус 10 мін, ярар енді, кішіғасы ақша шыға енді ол деп. Бір сүкінге 500 мін, аннансың бір 1-2 миллион, бұрышларың арта, бұрышларың жиыла, бұ кішіге қарап, кем аның тұрында Бу узакландамымы юкмы? Нигә ул үзен шулай бетәр? Нигә ул шулай тиге аягына карамышша йорғанын тарта? Нигә бу хаман кире бата, бота-бота бурышларга уйлы-уйлы? Нигә бу әзрәк шыгымларын кимәти үстендә расход шушы киремнәрен очшасын арттыру үстендә эшләми? Нигә ул тиендәргә эшле? Расходлары миллионлаган. Нигә бу кешенин ақылы загыфтыр дип біз уйларга мөмкин без Ләкин әгәр дә шуларны изгелеккә, гынахларга кире кайтарсак, гынахлар эшли булуы ярар булыр. уныта шундук әйм эшли дә уныта, тәубәсен кылмый, истигъфарларын кылмый. Һәм шулай итеп гафиллектә тормышын үткәрә. Һәм шулай итеп мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә баршабызга да изгелекләр эшләргә Kubrak işlerge, Аллаһ rahmetine ирешергә Allah, Allah Rabbimiz yerdemşi bulsaydı. Аллоһы Тәгалә баршабызга да, эш гынахлардан гүнәхләрдән сакланырга, яраҡ турырга, Аллаһ Тәгалә баршабызга да тәуфик ва мияссәр кылсайда Аллах Рабыбыз барша бізні да, бұ дүниеда бірге жиған кібік, жәннетті де бірге idi иди, хәм яқынлары бізні, туғанлары бізні, қардашлары бізні де, шулай ұқ жәхәннем ұтыннан сақлап қалса иди. Ақулу ма тасмағун, ва астағфируллахы ли, ва лакум, ва лисаирил муслимин, амин күлі дәмп, иннаху хуал